Улы Кадырык авылында ялгыз капка каршылый. Шушы ялгыз капка юк дисәң дә ул йорт нигезен саклый. Ялгыз иләр. Балык Бистәсе районының Кече Кадрәк авылы. Монда шундый иске салам түбәле и сакканнар бүгенге көндә хәтле һәм менә шундый читәннәр үрелгән. Буйның шундый ишек алдында, Алла рәхмәте. Аллаһ сөеп биргән шул тиклем зәңгәр мәтрүшкәләр күбесе. Нинди яман сулап калган нигез микән бу? Кемнәр нигезе булгандыр инде. Салам түбәле бер гасырлык тарихка ия йорт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хоҗа кешенең Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Нигезләр шулай бетә торгандыр инде ул. Киемнәр эләнеп тора. Хуҗаларын юк санап. Барысы да менә шулай ишелә. Гасырлар, чырлар алмаша. Күрәсең, тегендә боз булган. Түшәм ишелгән. Монда юкканнар күрәсең.